Әниләрне бүрүк рәнҗетмәгез, әрнетмәгез, сәбәп тапмагыз. Әнкәйләрнең нишкә күңелләрен күз карагыз кебек саклагыз. Беребез дә мәңгелеккә килми, аларның да җаны бер тынар. Әниләрне бүрүк рәнҗетмәгез, тапшырмагыз картлар йортына. Бер качан да җылы, нурлы булмас, әни артык булган йортыгыз. Әниләргә авыр сүз әйтмәгез, ана каргышыннан куркыгыз. Аналарны бүрүк елатмагыз, күз яшьләре сезгә төшмәсен. Әниләрнең әше күз яшьләре ләгънәт булып төшсә, нишләрсез? Йөрәк җимешен бит әниләр кичерә, Ходай гына бер дә кичермәс. Әниләрнең хәер дугасыннан башка авыр юллар җиңел кичелмәс. Минем әни диеп җан атыгыз, газиз әнкәем дип яныгыз. Әнкәйләрне бүрүк рәнҗетмәгез, ишегездә булса җаныгыз. Әнкәйләргә тавыш күтәрмәгез, күтәрелмәсә иде кулыгыз. Сездән әнә гыйбрәт алып тора, яныгызда кыз һәм улыгыз. Әти-әниләрне бүрүк онытмагыз, әгәр дә сез кеше икәнсез. Онытсагыз, гөнаһларга батып, бик үкенеп гомер итәрсез. Нәни кулларыгыз белән тотып, күкрәк сөтен аның имгәнсез. Әннә, әннә диеп телегез ачылган, үстер мине, әнием дигәнсез. Мәрхәмәтле булсагызчы әниләргә, сезне баккан газиз анагыз. Ана кадерен аңлый белмәсәгез, ятимнәрдән сорап карагыз.